Яһуди башлыкларның фарисейлардан булган Никодим атлысы төнлә Гайса янына килеп: "Устаз, синең Аллаһыдан килгән мөгаллим икәнеңне беләбез. Чөнки син күрсәткән мөгъҗизалы гамәлләрне Аллаһы үзе белән булмаса, бер кем дә эшли алмас иде", диде. "Сиңа хак сүз әйтәм, яңадан тумаса, бер кем дә Аллаһы патшалыгын күрә алмас", диде аңа Гайса җавап биреп. Никодим аңардан: "Кеше картайгач, яңадан ничек туа алсын? Ул анасы карнына кирип, икенче тапкыр туа алыр микән?" дип сорады. Гайса җавабында: "Сиңа хак сүз әйтәм, әгәр кеше судан һәм рухтан тумаса, ул Аллаһы патшалыгына керә алмас. Тәннән туган тән, рухтан туган рух була. Минем сиңа сез яңадан туарга тиешсез дип әйтүемә гаҗәпләнмә. Җил кайда теләсә, шунда исә, аның тавышын ишетәсең, ләкин кайдан килеп кая китүен белмисең. Рухтан туган һәр кем белән нәкъ менә шулай була", дип әйтте. Никодим аңардан: "Ничек алай була алсын?" дип сорады. "Син Исраил мөгаллиме була торып, шуны белмисеңме?" диде аңа Гайса. "Сиңа хак сүз әйтәм. Без нәрсә белсәк, шуны сөйлибез. Нәрсә күрсәк, шуңа шаһитлык бирәбез. Ә сез безнең шаһитлыгыбызны кабул итмисез." "Сез җирдәге хәлләр турында сөйләгәнемә ышанмыйсыз икән, күктәгеләре хакында сөйләсәм, ничек ышанырсыз? Күктән иңгән заттан башка берәүнең дә күккә күтәрелгәне юк. Ул зат Адәм угылы. Адәм угылына иман итүче һәр кеше мәңгелек тормыш алсын өчен, Муса чүлдә йоланны югарыга күтәргән кебек, Адәм угылы да күтәрелергә тиеш. Аллаһы дөньяны шул кадәр яратты ки, угылына иман итүчеләрнең берсе дә һәлак булмасын, ә бәлки мәңгелек тормыш алсын өчен үзенең бердән-бер угылын бирде. Аллаһы үз угылын дөньяны хөкем итү өчен түгел, бәлки дөнья аның аша коткарылсын өчен дөньяга җибәрде. Аңа иман итүче хөкемгә тартылмый, ә инде иман итмәүче хөкемгә тартылды. Чөнки ул Аллаһының бердән-бер угылына иман китермәде. Хөкем исә шуннан гыйбарәт. Дөньяга яктылык килде, әмма кешеләр эшләре яман булганга, яктылык урынына караңгылыкны яраттылар. Явызлык эшләүче һәр кем яктылыкка нәфрәтләнә һәм үзенең эшләре ачык күренмәсен дип аңа килми. Ә дөреслек буенча эш итүче, гамәлләренең Аллаһы аркылы эшләнгәнлеге ачык күренсен өчен яктылыкка килә. Шуннан соң Гайса шәкертләре белән Яһудия җиренә килде һәм алар белән бергә шунда калып, халыкны суга чумдырды. Яхья да Салим янындагы күп сулы Айнунда суга чумдыра иде. Кешеләр шунда киләләр һәм суга чумдырылалар иде. Ул вакытта әле Яхья зинданга утыртылмаган була. Шул вакыт Яхьяның шәкертләре һәм бер Яһуди арасында пәкләнү яласы турында бәхәс чыкты. Алар Яхья янына килеп: "Устаз, менә Үрдүн аръягында
Синең белән булган һәм аның турында син шаһитлык биргән кеше халыкны суга чумдыра, һәм барысы да аның янына баралар, диделәр. Яхья болай дип җавап бирде: Күктән бирелмәгән булса, кеше үзенә бер нәрсә дә кабул итә алмый. Сез, мин Мәсих түгел, әмма аңардан алда җибәрелдем дип әйткәнемне ишетүче шаһитлар. Кияү егетенең кәләше була, ә кияү янында тыңлап торучы дусты аның тавышын ишетеп, шатланып куана. Минем куанычым да шулай тулы. Ул үсәргә, мин кечерәергә тиеш. Югарыдан килүче һәр кемнән өстенрәк, ә җирдән булган, җирнеке булып җирдәгечә сөйләр. Күктән килүче һәр кемнән өстендер. Ул күргәннәре һәм ишеткәннәре турында шаһитлык бирә, әмма аның шаһитлыгын берәү дә кабул итми. Аның шаһитлыгын кабул итүче исә Аллаһының хаклы булуына инануын раслый. Аллаһы җибәргән зат Аллаһы сүзләрен сөйли бит. Аллаһы үз рухын үлчәмичә бирә. Ата үзенең угылын ярата һәм бар нәрсәне аның кулына тапшырган. Угылына иман итүче мәңгелек тормышка ия, ә угылына иман итмәүче тормыш күрмәячәк. Бәлки аның өстендә Аллаһының ачуы торачак.